Быел миңа 60 яшь тула. Шуның кырыгы шушы мишәрләрнең фольклорына багышланган минем. Э, без бит инде сезнең белән барыбыз да теге күнгән күнгән теге э, шул элек радиода иде, аннан соң Татарстан телевидениесеннән ди. Татарстан э, татар фольклоры итеп бер шундый татар фольклорын үз эченә алган халык җырларын, халык биюләрен, аннан академик җырларын, биюләрен күзаллыйбыз. И без бер инде сезнең белән кергән инде определенный стандартка. То есть әйтәләр безгә, менә бу халык җыры шахта или тәфтиләү татар, татарларныкы дип. Риза, тәфтиләүне аны бездә җырлаганнар. Шахта көен тоже бездә җырлаганнар. Без бит татарлар, во-первых, безгә без, безгә аны кабул итәргә кирәк. Без татарлар бер төрле генә түгел. Без сезнең белән күп татар Русия күләмендә яшәүче күп төрле татарлар. Күп төрле субэтнослар. Шуңа күрә менә без без мишәрләрне шул татарның субэтносы буларак, мишәрләр буларак мин кабул итә алмыйм. Менә бу безгә күрсәтәләр Гай Тагировның менә бу мишәр биюе дип. Яки я бу мишәр җыры дип. То безгә шундый определенный стандартка керттеләр. Э, хотя безнең э, академия наук булсынмы, аннан шул э, Мусфакта, безнең педагогический университетта, консерваториядә, сәнгать культура, мәдәният институтында определенный эшләр эшләнә, но опять анда безнең шундый без стандарт күләмендә генә. Оказывается, без төрле икән. Шул төрлелекне безнең безгә соңгы вакытта гына күрә башладык. Что мишәрләр менә шулай җырлый икән, керәшеннәр шулай җырлый икән. Аннан соң Себер татарлары шулай җырлый икән, Әстерхан татарлары шундый икән дип да бит инде. Ул монда инде күп кенә безнең җыр биюләрдә билгеле инде ул теге җирле дип взаимопроникновение дибез инде җирле ритмнар, җирле көйләр анда алар безгә бәреп кергән. Но шулай да без уже шулай формалашып барабыз. Менә например, һәрбер авылда бар авыл көе. Без бар барыбыз авылда үскән бит инде. Элек инде ул теге мәҗлесләрдә, хоть нинди булсын мәҗлесләрдә бар башлап җырлыйлар инде үзебезнең авыл көен. Менә безнең Урмайда гына авыл көе ул бар, хатын-кызларныкы бар, бар нихрут, рекорд ни алымнары белән җырлаучысы бар инде. Бар менә кунактагы авыл көе. Киттекме? Көйнең мотивы ул сезнең авылда көенә ошагандыр, да бит? Ну шул вакытта күрәсез, һәр нинди башка үзенчәлеге дә бар. Моны может, может сөйләмендәдер, может аның көйнең үзендә дә может нәрсә булса бардыр инде. Менә бу безнең Урмай авылының теге кунак авыл көе. Аннан соң инде соңгы вакытта сез интернетта күргәнсез безнең клипны да Сүгән яр дигән. Сүгән яр дигән клип. Менә без таптык, не, Ләмберә мишәрләренең шул теге ул 19 гасырлардан ук килгән җыр инде ул теге Сүгән яр. Анда карагыз, анда ул җырда башка аура. Менә монда сез күрдегез, монда аура ул күбрәк инде ул шул Казан татарларына хас булган көй инде монда күбрәк инде бар, якын инде ул. Менә Сүгән ярны җырлаганда монда каз тамырлары китә инде шундый. Аның шундый, ну, тыңлап карыйк. Сиземләдегезме, монда башка авыр икән. Теге стилистика ягыннан, ягыннан гомумән башка. Беркемгә әйтә алмыйм, что монда ниндидер теге Казан татарларына хас булмаган монда бар. Ә шул вакытта ниндидер теге, может, якынлык та бар бу җырда. Әгәр инде бик хискә җибәрә торган җыр дисем, инде яңа авыр монда барлыкка килә торган бу җыр. Белмим, сезгә сездә барлыкка килдеме, юкмы, но мин хәтта моны безнең милләтләргә түгел, безнең Чуашстан республикасында ишетәләр. Шул җырны ишеткәндә, җырлаганда әллә нинди дулкынландыргыч хисләр килә дип әйтәләр. Шул җырны гел шуны җырлау, шул җырны җырлауны сорыйлар. Башымдагы эшләпәмне безнең түгәрәк уены Айзар дип атала. Менә сезгә әйтәсе килә, безнең шул Урмайда, менә шул безнең авылда сакланып калган иске яулык биюе, алтын басу дип атала. Бер кайда юк. Кызганычка каршы, аны профессионал биючеләр никтер кулланмыйлар. Тизрәк бит Пат Моисеева болай күтәреп бирергә, чем әйтеп үтәм, безнең хатын-кызлар беркайчан да, беркайчан да, во-первых, ирләр алдында яулысыз биемәгәннәр. Биесәләр дә аякның йөреше, аякның 5 сантиметрга да күтәрелмәгән. Аның менә хәзер сезгә шундый шул биюне күрсәтәбез. Бу менә Гөсиһәптәй безнең башта. Аннан соң Фәхриәп тә күрсәтелде. Алар безнең иң кешеләр. Бу Илдусның анасы. Әнәсе. Анасы, әнәсе. Бездә әнәй диләр, ана диләр, әлдә атай диләр, әтәй диләр. Так, сәхнәсе бunda әкәтән генә шул биюне, конечно, аны биегәндә оек баштан биегәннәр. Ник? Потому что вроде җиңел шикелле, җиңел шикелле бию инде ход. Но аның үзенчәлеге бик авыр, аны бөтен кеше отып ала алмый. Сез бит күнгән аны Березкада, Инстаграмда йөзеп йөриләр. Монда шул основа. Кызганычка каршы безнең балетмейстерлар, постановщиклар хатын-кызның гүзәллеген, матурлыгын, шуның йөрешен шундый сәхнәгә куючы кеше юк шуны. Ә бездә моны болар китеп калса, ул кая китә? Юкка китә. Пожалуйста. Анда ялгыз биегәннәр, берле бию алтын басу дигәннәр, икәү биегәннәр. Сигезле бию, өчәүләп биегәннәр, бишәүләп биегәннәр. Шуны аерым шундый. Менә шуны матур гына дөньяга чыгарып теге сәхнәгә халыкка җиткерсәң, үлсәң дә ярый, на самом деле. Менә мин шуның турында гел үтәм, максатым бар. Гел шуны сәхнәгә сәхнәләштерә алмыйм әле. Уемда бар инде ул теге, потому что бу моның да кадерле, кыйммәт бию буенча юк. Беркайда юк. Бу бит безнең без хәзер күрсәтәләр парлы биюләр ниләр. Алар гомумән бездә булмаган. Парлы бию безнең халыктан аулак илләрдә ул барлыкка килгән барлык 70 нче елларда гына. 60-70-тә гына барлыкка килгән. Сугыштан соң инде әкрен халык инде эволюция үткәстән, шундай теге инде патриотизм барлыкка килгән инде. Ярамаган, потому что. Менә әле минем исемдә егетләр килеп керәләр иде аулак өенә. Кызлар дәррәү теге бүлмәгә кереп качалар иде. Ирләр кереп утыралар иде машиналарында, түр буш, кызлар юк. Адя, сез аны тысартыгыз дип. Ирләр үзләре генә биеп башлап бииләр. Берәм-берәм-берәм ирләр бииләр иде. Аннан соң биеп туялар инде, аннан соң кызлар чыгыгыз инде дип. Аннан берәм-берәм тигән чыгалар инде, аннан шул теге яулык белән биеп, нитеп шундый, менә шундый, шундый древний, матур культураны без югалттык. Без хәзер сезнең белән моны тәмамлыйбыз. Чиләбе мишәрләрнеке. Чиләбе күә күәдер.